Халык әйтсә, чынлап та хак әйтә. Чишмәләргә карата кулланылган башы тауда, аягы диңгездә дигән табышмак аларның җитез, йөгерек, эшчән, халыкка намус белән хезмәт итүчән табигатьләрен дөрес сурәтли. Бу сүзләрнең хаклыгы Кәли чишмәсенә бигрәк рас килә. Тау башыннан юл алган су чыганагы халыкка уңайлаштырылып, тау итәгенә китерелә. Бойлар савасының Чишмә тыкрыгы дип аталучы шушы урамында 1820 еллар тирәсендә Гали атлы кеше яши. Ул хуҗалыгында күп итеп тирлек тота һәм ит сатып гомер итә. Бер вакыт Кәли үз хуҗалыгында тирлек чала һәм собалылар шушы мәйданга ит алырга җыела. Ләкин Гали кайтмый да кайтмый. Халык арасыннан аны көтеп гарык булган берәү кая китте соң бу Гали Кәли дип әйтеп куя. Галигә Кәли кушаматы менә шул чакта тагыла да инде. Ә заманында Гали шушы чишмәне казыта. Һәм кушаматына бәйле рәвештә бу чишмәгә Кәли исеме куела. Кәли чишмәсе инде менә 200 елга якын туктамый ага. Тәмле суы белән халыкны сөендерә. Аннан бу урамда яшәүчеләр генә түгел, ә бик ерак урамнардан килеп, алай гына да түгел, ә бик ераклардан кайтып, суын алып китәләр. Биредән тәүлек әйләнә кеше өзелми. Халык шешәләп тә, чиләкләп тә су ташый. Машиналар белән килүчеләргә дә урыны бик җайлы. Без гомер буе шунда йөрдек, безнең әтигән ердә шунда йөргән, Кыршакарга, суга. Без үзебез дә шунда йөрибез инде, эшләргә. Ашка суга мин ашка чәйгән шунда төшәм. Хәниф абый 5 литрлы шешәсен кулына тотып бирегә Закир Юсупов урамыннан килә. Чишмә бездән 1 километр ераклыкта ди ул. 10 ел эчәргә суны бары тик Кәли чишмәсеннән ташый. 10 елна кырлык булдымы? Менә шуннан бирле көн сайын төшәм мин. Бер көндә калган юк. Куармы, бураммы бар төшәм. Ул калынкы суы бит башлыга кешәйттеләр. Күпме җирдән килә, аны чистоту дисәң дә тәме икенче. Ә бу әйбәт, тәме бу. И юшкымы да әз утыра моның. Ә тегене юшкымы тарта. Шуның өчен шушыннан гел чөп алам көн сайын. Менә хәзер яңарталар, матурлаталар. Бик әйбәт була. Бик әйбәт. Бу бик рәхмәт. Моның эшләгән кешесенә, начальствога бик матур була. Чишмәне бик карыйлар. Бөтенсе дә. Матур чишмәдән су алып бетне икенче индеме? Сулхада үзеңә күңелле төшәргә. Моны күп кеше төшә монда. Кайсы көне белән булмый, кайсы көне монда учетта торалар. Моны әйбәт Кәли чишмәсе дип йөртәләр. Бикет урамында яшәүче Мәхмүд абый да һәр иртәдә чишмәгә килүне үзенең гадәтенә керткән. Тәгәрмәчле дусты белән бу тирәдән әйләнеп кайту үземә дә, сәламәтлегемә дә бик файдалы ди. Дөрес әйткәндә, пенсиягә чыккач йөри башладым. Көн сайын су тәмне, балалар да ярата, киреп торган көн. Менә хәзер бигрәк матурлаталар, яңарталар. Менә моңа ничек карыйсыз? Моңа шатланып карыйбыз. Күптән вакыт инде, хәзерәк матурларга, табигать кочагында, матур урында чишмә. Чишмә суы аерыламы өйдәге кран суыннан? Нәрсәсе белән сизәсез? Бик күп аерыла, бик күп аерыла. Мин аны башта юшкын белән сизәм. Юшкын менә бу колонка суында бик тиз утыра. Бер атнадан чәйнек куата инде юшкын белән. Бу чишмә суы белән булган юшкынны алып бетерә. Тәҗилгән. Йомшак суы. Кәли чишмәсенең өе калай белән тышланган. Эчке яктан да, урам яктан да су алу уңайлыклары тудырылган. Кер чайкарга улагы да бар. Әйләнә тирәсе дә тәртип. Һәр кеше үз артыннан җыештырып, чистартып киткәне күренеп тора. Бүгенге көндә биредә чишмәне елганың икенче ярына, аның юл алган башлангыч ноктасына күчерү эшләре бара. Ул халыкның 2020 ел өчен җыйган үзара салым акчаларына эшләнә. Бу чишмә инде безнең күптән хыял иде. Ни дип әйтсәк тә безнең бу бит инде Самый Сабарның уртасындагы ямьле чишмәләрнең берсе, күреп торасыз, монда халык һәр даим минут сайын суга килеп тора. Бу суы тәмле, үзе ямьле дигәндәй. Чөнки ни дигәндә, мин инде 2004 елдан авыл советында эшли башлаганда, шушы сәхәте МТС Минебаев Илшат Рашитович иде ул вакытта да председатель, шушындый чишмәгә будка Искырма ясап, üstüne motor итеп торна утыртып, алар шушы елдан бирле 17 ел буенда хәзер шушы чишмәне карап тәрбияләп киләләр иде. Әмма ләкин заманалар үзгәрә, дөньялар үзгәрә. Һәр даим инде
Саба шәһәр җирлеге мөгамен алганда Саба муниципаль районының уңышлары алга таба зурдан зур уңышларга ирешеп барабыз. Һәм күрдегез инде менә набережныйда күп эш эшләнгәч, монда инде хәзер бу набережный таләпләренә туры килмәскә дә мөмкин дип уй бар инде. Шунлыктан без уйладык та менә шушы шишмәне яңаша ясап куярга булдык. Үзегез күргәнегезчә инде анда менә шишмә ул теге яктан чыга, бу якка турба белән килә иде. Теге якка инде менә шул янкырмаларын ясап, баскычларын ясап, моны башкара инде конкурста отты ПМК 159 организациясе. Рәхмәт аларга. Хәзерге көндә дә эшләрне алар эшләп бетереп киләләр. Халык йөрергә ияләнгән хәзерге шишмә дә үз урынында калачак. Бар кеше дә ярның теге ягына чыга алмаска да мөмкин. Баскыч буйлап йөрү шулай ук кемгәдер уңайсызлык тудыра ала. Шуңа кешеләр урынсызга борчылмасын. Киңәштектән менә шушы бу яктагы шишмәсендә суында калдырырга дип. Ник дигәндә монда үзегез күрәсез, минут сайын кеше килә, минут сайын машина килә. Машина килгәнегә күрә теге яктан йөгереп, сулар итмәс өчен бу якта дагы турбаны калдырып, бер матур самавыр куеп, кеше шуннан су ала торган. Кирәгенә тегендә якка киршәй карага бара торган булайны, су куенып алырга, бу ягыннан тиз генә ана шул шиләк янтәгә савытларга су алып китә торган урын ясарга. Бу башларын ана күргәнегезчә тигезләп, матур иттереп, biz менә икенче ел референдум акчасына кертеп, тәртипләп эшен бетерербез дигән өметтә каласы килә. Аккан сулар бит алар Аллаһы Тәгаләнең иң олы нигъмәте. Адәм баласы ашар ризыгын көч куеп табарга тиеш булса, тау битеннән бәреп чыккан шишмәнең суын иелеп эчәр өчен бернинди тырышлык та куясы түгел. Юкка гына мени Зәмзәм суы хаҗ кылу урыны санала. Зәмзәм сулары бездән ерак, ә шишмәләребез янда гына. Аларның сулары саекмасын.